Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин, Альмира Дәүләтова, таныштырырмын. Безнең әлеге чыгарылышта Бойлар сабасында ярминкә һәм Нәүрүз бәйрәмнәре гөрләде. Сәләтле балалар интернат мәктәбе базасында район-ара мин мастер конкурсы узды. Нургали Миннаханов истәлегенә шахмат ярышлары үткәрелде. Кыш үзенең урынын тиз генә язга бирергә теләми. Бойлар сабасында ярминкә һәм Нәүрүз бәйрәме үткәрелгән көнне дә ул үзенең холкын күрсәтте. Ләкин ярминкә иртәнге сәгатьләрдә үк башланып китте. Ярминкә булачак мәйдан иртәнге сәгать 7-дә үк гөрләп тора иде. Сатучылар иртән-иртүк товарларын тезеп куйган, халык та озак көттермәде. Инде ярминкәбезнең кичтән райпа эш палаткасын куйган иде инде. Бүген иртә белән мин төшкәндә 6:20 минутта, 6:20 минут тәлемендә кеше юк иде, аннары 6 яртыда килде райпалар. Ана шуннан соң килә башлады техника. Безнең хәзерге көндә 43 техника килгәне билгеле булды. Шуңа күрә безнең инде ярминкә гөрли. Аллага шөкер, килүчеләргә бизде рәхмәт. Шулай санап килүчеләргә, халыкка да бик куанып балалар. Бәрәңгесен, икмәген, сөтен, балын, майын дигәндәй. Шуңа күрә барсына да бизде рәхмәт. Сатыш җәмгыятеннән Рушания Гыйзатуллина 300 литр сыер сөте һәм 20 шешә кәҗә кымызы алып килгән иде. Сөткә һәрвакыт сорау зур, кәҗә кымызын файдалы үзәкләре өчен алалар. Үзебездә сатышта Нәүрүз бәйрәмен зурлап уздырганнар инде. Хәзер менә сатуга сату белән мендек. Сөт алып мендек инде, кымыз бар. Ансын кәҗә сөтеннән ясыйбыз. Кымыз алалар, киләләр, тужансына дагын 60 сум литр, ярты литры. Соңгы елларда бәрәңгене мул уңыш бирә дип мактанып булмый. Сабада оештырылган ярминкәдә дә ул иң үтемле товар булды. Колатау авылыннан Мөдәрис Галимов элегрәк аны күпләп үстерсә, соңгы елларда нык кына киметкән. Хәзерге вакытта бик күп бәрәңге сораучы. Мин әз алып килгән идем бәрәңгене. 20 капчык кына. Килгәнегез бәрәңгене? Бер тонна чамасы, аны тиз алып бетерделәр. Сразу килүгә дәген. Ә монда кар, менә козлар, җын бар, носкилар, шундый вакыт як кенә инде. Мөдәрис Галимов бүгенгесе көндә сарык үрчетә. 60 баш сарыгы бар. Җәйләрен 20-30 каз үстерә. Ярминкәгә дә алып килгән иде. Күпләр сарык йонына сорау юк дип зарланганда, ул аннан файда таба. Казанда агропарк алып барам мин, күбрәк булганда, анда сорыйлар безнең. Капчык алып китәләр. Бәйләүчеләр бар һаманда носки бияләй. Базарга нашыл апчыгып саталар, ә бит олырак апайлар инде бу. Насибуллин крестьян фермер хуҗалыгы да сарык үрчетү белән шөгыльләнә. Ярминкәләргә дә йөриләр һәм бары тик хәләл продукция гына тәкъдим итәләр. Сарыклар алып менеп, шуларны сатуга тәкъдим итәбез. 290 сум килосы. Пешән, салам сатуы бар. Алары рулон белән. Пешәне 1000 тәңкәдән. Рулон инде, зур рулон. Ит, пожалуйста, курдюшный сарыклар. Бар жирный хвостик. Инде пару сайтик. Мишән җәмгыяте дә үзендә җитештерелгән продукцияны алып килгән. Сатучылар үзләре дә ярминкәдән канәгать. Biz o sabah хуҗалыгының Мишән бүлекчәсеннән арпа, будай, тритикале сал алып килдек. Кайсысына бигрәк тә сорау күп булды? Арпага бигрәк. Арпаны күбрәк сорыйлар. Бүтәннәрен дә алалар инде. Алып бетерәбезләр инде, күп калмады. Районыбызның аш-су җәмгыяте әзерләгән тәмтемнарны райондашларыбыз бик ярата. Кызлар чыкканчы вак инде мин монда аларны көттем. Көтеп каршы алдым. Ризыклары бик мулдан. Кызлары бик җылы каршылыйлар. Ризыклары бик тәмле. Ул шашлык дисеңме, кыймак дисеңме, бар пешергән әйберләре бик тәмле. Аш-су җәмгыяте ярминкәләрдә уңышлы сәүдә итү өчен халыкның ихтыяҗларын өйрәнә. Республикада үткәрелгән чараларда да катнашалар, чит илләргә дә чыгалар. Рынокны изучать итеп эшлибез, менә халык ләззәтле шуны алып чыктык. Менә шашлыкны бик яратып алалар безнең. Кәбестә салатларын, винегретларны, тызы кәбестәләрне халык яратмай белән алып чыктык. Без Саба ярминкәләренә чикләнмибез, без хәзер бит инде белеп торасыз районда. Республиканың бер мероприятиесенә калганыбыз юк, ул ярмаркамы, ул обслуживаниемы, ул нинди булса мероприятиеләрне ашатумы. Мәскәүдә дә йөрибез, Санкт-Петербургка да бардык. Чит илләргә барабыз. Менә хәзер безнең алдагы көндә Ростов тора, аннан соң барга Китай тора, Алла бисат ләсә. Без ул выставка белән әмер калмыйбыз. Бөтен чит ил халкы да, үзебезнең Россия халкы да безнең ризыклар бик яраталар. Яхшы кухня дип, кем килсә дә, татарский яхшы кухня дип шайтып риза булып китәләр.
Бакчачылык белән шөгыльләнүчеләрне исә Ленар Әхтәмов ачык йөз һәм тәмле тел белән каршы алды. Мин монда килгәч ярминкәгә мине яз җиткәнен бөтенесе белә инде. Бөтен халык сабага мин һәрге көндә 21 ел киләм инде. Бүген ничегрәк халык орлыклар аламы, әле яш җиткәнен сизгәннәрме? Халык орлык алмаска мин менә шушы ярминкәгә килгән сайын елның елында олы әбиләр миңа звонить иттеләр. Улым, син киләсеңме? Без суганнарны сездән генә аладырык дип. Шуңа күрә мин һәрнең елның елында голландский суган сатам. Кызылы бар, агы бар, сарысы бар. Сарысы ике төрле, Штутгартен, Сторон дигән сортлар. Көннең явымлы җилле булуы да халыкны куркытмаган. Байлар сабасында яшәүче Сания апа оныгы белән бергәләшеп ярминкәгә чыккан. Bütün семьябыз белән чыктык. Ярминкә бик матур, бик күңелле, бик күп әйберләр алдык. Ашлык алдык, балык алдык, майлар, сырлар алдык. Ипиләр алдык. Булган әйберне машинага тиядем дә менә һәр бәләкәй улыма күчтәнешләр алам да кайтып китәм. Бик күңелле булды, рәхмәт бәйрәм оештыручыларга. Асия апа исә без яшь вакытта мондый бәйрәмнәр юк иде, юклык заманнары иде дип искә алды. Нәүрүз бәйрәме элек-электән калган шушы борынгыларның зур бәйрәме. Илләребезгә, җирләребезгә тынычлык биреп, иген икмәкләребез юлбашчыларга шул эшләрендә эшләргә насыйп булсын. Улыларга тигезлек белә, картлык көннәрендә намус белә, балаларның игелекләрен күреп, яшьләргә эшләр бетмичә, эшләгәннәребезгә акчаларны күп бирсеннәр, илләребез тыныч булсын, җирләребездә иген икмәкләрне рәхмәтле Аллаһ Тәгалә күп итеп бирсен. Безне шулай итеп көтеп алган зур бәйрәмебездә хәерле көннәр, хәерле тынычлыклар белән яшәп, илләребез тыныч булсын. Сез безне шулай итеп күңел күтәренкесе белән каршы алганнарыгызга рәхмәт яусын. Бәйрәмгә килүчеләрнең кайберләре һава торышы нәкъ менә Нәүрүз бәйрәмендәгечә, яз белән кышның бил алышуын хәтерләтә диделәр. Минемчә, мондый көннең март аенда булып калуы инде ул әйбәттә инде. Бүген менә нәкъ көне. Чөнки инде ул Нәүрүз бәйрәме бит 21 мартта, көн белән төн тигезләшкән вакытта, март ае ул. Безнең яз ае булса да ул кыштан чыгып бетмәгән. Менә бүген күрәсез ничек. Бүген дымлы, юш кар ява бүген, димәк, язда күренә, монда кышта күренә. Нәкъ менә шушы ел фасылы бүген тәңгәл туры килә, кыз белән яз тартыша. Шул көне шуңа күрә инде без әйтәбез, әле кыштан чыгып бетмәдек, мондый көннәр булып бетсен инде март аенда, калмасын җәйгә таба дип әйтик инде, апрель айларына. Шуңа күрә инде көнгә бер нәрсә булмаган. Менә бөтен җирдә муллык, Аллаһка шөкер, музыка яңгырап тора. Тиздән менә бәйрәм дә башланыр. Барсында бөтен кешендә бәйрәм белән котлыйбыз. Илләребез тыныч булсын, ризык җитә бөтен кешегә һава җитә суларга. Шуңа күрә инде тыныч кына, матур гына яшик. Ул арада тәмле боткалар пеште, олысы кешесе аны изге теләкләр тели ашады. Мәдәният хезмәткәрләре исә халыкны сәхнә янына дәште. Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар, районыбыз кунаклары. Инде менә берничә дистә ел без Нәүрүз бәйрәмен матур итеп үткәреп киләбез. Ул элек-электән үткәрелеп килгән бәйрәм Совет чорында бераз онытылып торды һәм шуннан соң инде республикабызда беренчеләрдән булып безнең районыбызда яңадан халыкка кайтарылды. Бу төрки халыкларда яңа ел дигәнне аңлатканын барыгыз да беләсез. Мин шушы бәйрәм белән сезнең һәр барчагызны тәбриклим. Сезгә исәнлек, саулык, гаиләләрегезгә иминлек һәм инде бу быелгы елларның уңышлы матур еллар булуын телим. Яз кызы Нәүрүз бикә туган җиребезгә яз килүен игълан итте. Шулай ук мәйданда балалар һәм өлкәннәр өчен спорт уеннары да оештырылды. Балалар иҗат үзәгенең еллык эш планы нигезендә 27 март көнне Сәләтле балалар интернат мәктәбе базасында районара мин мастер конкурсы булып үтте. Бәйгедә Саба районы мәгариф учреждениеларында белем алучы укучылар белән бер рәттән Кукмара, Балтач, Арча, Теләче районнары мәктәпләреннән дә укучылар катнашты. Бәйгедә 7 сыйныфтан алып 10 сыйныфка кадәр булган егет-кызлар осталыкта көч сынаша. Егетләр агачтан кисеп эшләү ысулы белән салфетка савытлары ясаса, кызлар кечкенә ыргак ярдәмендә берсеннән-берсе матур салфеткалар барлыкка китерә. Шәмәрдән лицейннан килгән Нияз Зарипов әлеге эшне тын да алмый, зур кызыксыну белән башкара. Я участвую в конкурсе «Я мастер». В этом конкурсе я нахожусь первый год только. И я хочу занять первое место в этом конкурсе. Он мне очень нравится. Он очень интересный. Тут ребята мастерят разные вещи.
У некоторых что-то не получается, у некоторых получается. У меня вот я сейчас делаю салфетницу, вырезаю. Технология дәресләрендә дә былай кисә идек. Аннары технология буенча олимпиада шушындай эскизлар буенча кисә идек. Булды бугай, хәзер шушыны кисә утырабыз. Рәмзил Нургалиев күрше Балташ районыннан хезмәт дәресе вакытында күп төрле эшләргә өйрәнәбез. Салфетка савыты ясау шуның берсе ди. Әлеге эш җиңелләрдән түгел. Иң элек рәссам вазифасын башкарып, агачка эскизын ясыйсы, аннан соң игътибар белән кисәргә кирәк. Мин Балташ районында гөр мәктәбендә укыйм. Бүген сабага шушы салфетка ясарга килдем. Мин бу ярышта беренче тапкыр. Моңарчы да кул эшләре эшлим. Мәктәптә түгәрәкләрдә фрезерный станок белән эшлим, токарный станок, обработкалар эшлим. Мин мастер конкурсының төп максаты балаларның каникулын файдалы һәм кызыклы итү. Мондый бәйгеләрдә алар бер-берсе белән очрашып, сөйләшеп кенә калмый, конкурентлыкка булган сәләтләрен дә үстерә. Бар осталыкларын югары дәрәҗәгә күтәргән очракта призлы урынга ия булу мөмкинлеге дә арта. Жюри составында булучы Саба гимназиясе укытучысы Габит Кыддусов тәҗрибәле педагог. Яхшы әзерлек белән килгән егетләргә карата ул да уңай фикерен җиткерде. Безнең мастер конкурсы башланып китте. Монда инде безнең егетләр берничә районнан килгәннәр. Хәзер инде аларга эш фронты ачылды. Алар бик тырышып эшли башладылар. Сызымнарын сыздылар. Менә хәзер инде кисә башладылар. Егетләр эшкә бик омтылалар. Һәрберсенең беренче урынны аласы килә. Моңа күрә омтылып эшлиләр. Арада бик осталары бар. Үзләренең тырышлыклары менә эшнең нәтиҗәсен ахырда инде чыгарабыз. Һәрберсе эшне җиренә җиткереп башкарырга тырышалар. Сыйныф бүлмәсендә кызлар да бер-берсеннән уздырып тыныч кына салфетка бәйләде. Аларның кулына хәтта күз иярмей. Кечкенә ыргак ярдәмендә бәйләү тарихы 16нчы гасырларга барып тоташса да, күпмедер вакыт онытылып торганнан соң бүгенге көндә кабат популярлашып китте. Кайбер белгечләр фикеренчә, әлеге кул эше борынгы заманнарда бары тик ирләр шөгыле булып саналган. Ыргак һәм җип ярдәмендә алар балык етмәләре үргән. Безнең заманда хатын-кызлар бу бәйләү төрен аеруча үз итеп, гаҗәеп матур кул эшләре барлыкка китерә. Мин Күкмара районының Күкмара беренче гимназиясеннән булам. Шушы конкурска без килдек, ерак булсак та, әлеге без салфетка бәйлибез. Шушыннан, шушы шөгылем белән бик горурланамын. Мәктәптә дә безнең күп кенә түгәрәкләр бар. Бездән дә шулай салфеткалар бәйләргә өйрәнәбез. Шушы шөгылем булганым өчен бик зур рәхмәт укытучыма. Менә моннан тыш күнәс тагын ниләр белән шөгыльләнәсез технология дәресендә? Тагын күп кенә геҗит кәгазьләрдән чәчәкләр ясыйбыз. Аннары соң рәсем дәресләре дә була. Күп кенә бүтән илләр язучыларын өйрәнәбез. Менә әлеге салфетка бәйләү эшенә үзең өйрәндеңме үзлектән, әллә инде технология дәресендә өйрәндеңме мәктәптә? Юк, шушының үзәгендә минем технология укытучысы тора инде. Ул шушыны башлап җибәрергә ярдәм итте. Мин әлеге конкурста катнашуыма бик шатмын. Миңа бу шөгыль бик ошый. Күп кенә кул эшләре белән мин шөгыльләнәм. Мәсәлән, салфеткалар бәйлим, без элегрәк киезләр дә бәйли идек. Бу шөгыль миңа ошыйды. Мин бу шөгыльне әниемә дә, апаема да өйрәттем. Шуннан соң шулай миңа рәсем ясарга бик яратам. Ул рәсем ясаганда рәхәт була. Шулай ук шушындай кул эшләре эшләп, без якыннарыбызга төрле бүләкләр бирә алабыз. Мәсәлән, төрле шкатулкалар ясап, шулай ук төрле киемнәр бәйләп аларны да биреп була. Мин шушы конкурста катнашуыма бик шатмын һәм шушында катнашкан кызларга да уңышлар теләп калам. Балалар иҗат үзәге педагоглары һәр каникул сайын диярлек балалар өчен мондый кызыклы бәйге оештырырга тырыша. Декабрь айында булып үткән эшләрдән күргәзмәдә эшләп куйганнар. Бу эшләр безнең декабрь айында булып узган мастер конкурсының беренче урын алган кызыбызның эше.
Булары безнең 2нче урын алган кызларның эшләре, булары безнең инде 3нче урын алган кызларның эшләре. Мондагылар бу эшләр безнең за участие алган катнашучы кызларныкы. Әлеге конкурс безнең ямастер конкурсы егетләр арасында үтте. Егетләр арасында менә 1нче урын алган эше безнеке, 2нче урын һәм 3нче урын алган эшләр. Булар тоже безнең калган катнашучыларның эшләре. Бүген безнең инде шушы әлеге мин мастер конкурсының 3нче этабын үткәрәбез. 1нче этабы инде аның көзге каникул көннәрендә үткәрелде, 2нче этабы кышкы каникулда һәм инде бүген менә язгы каникулның ахыргы көнендә без инде шушы әлеге конкурсның 3нче этабын үткәрергә булдык. Әлеге конкурс әлбәттә иң беренче чиратта укучыларның осталыкларын, шушы кул эшләренә осталыкларын билгеләү максатыннан үткәрелә. Аннан соң инде шулай профориентация эше дә әлеге конкурста максат итеп куела. Беренчесендә алар безнең әлбәттә инде кулинария циклы буенча кызлар инде һәм егетләр агач эшләре буенча эшләрен тәкъдим иттеләр. Икенче шулай ук инде икенче этапта кыш көнендә үткән, кышкы каникулларда үткәндә алъяпкычлар тектеләр кызлар инде бирелгән әлеге схема буенча һәм егетләр шулай ук инде сыскычлар ясадылар. Бүген инде менә кызлар безнең крючок белән салфетка бәйлиләр һәм егетләребез инде агачтан кисү эше белән шөгыльләнә, алар инде салфетница әзерли. Бу әлеге 3нче этабы үзенчәлекләргә итеп үткәрергә булдык. Без инде күрше тирә районнардан да шулай ук положениены һәм чакыруны җибәреп, шулай ук безгә күрше тирә районнардан да килделәр. Мәсәлән, Арча, Балтач, Теләче районнарыннан егетләр, кызлар килде. Без инде әлбәттә аларның эшләрен дә шулай ук бергә бәяләячәкбез, урыннар билгеләнәчәк һәм инде аларга рәхмәт хатлары, дипломны тапшырылачак. Конкурсның нәтиҗәләренә килгәндә, егетләр арасында 1нче урынны Сабабаш төп мәктәбеннән Инсаф Шаманов, кызлар арасында Саба гимназиясе укучысы Гөлназ Мусина яулады. Ялгыз өлкәннәр һәм мөмкинлекләре чиклеләр ярдәмгә мохтаҗ. Шундый ярдәмгә өметләнүчеләр өчен Балкыш халыкка социаль ярдәм күрсәтү үзәге эшли. Илүзә Мөхәммәд шуны өлкәннәргә, инвалидларга, урын өстендә ятучы ялгыз кешеләргә ярдәм итүче мәрхәмәтле җаннарның берсе. Ул 2006 елдан бирле, ягъни 11 ел инде Шәмәрдән участогында медицина хезмәткәре вазифасын башкара. Аның кул астындагы 12 пенсионер һәм мөмкинлекләре чиклеләр аны көтеп алалар. Атнага 2 тапкыр ул әлеге кешеләр янына барып, аларның сәламәтлекләрен күзәтә, дарулар алып бара, аларның моң-зарларын тыңлый. Героебыз Илүзә турында дәваланучылар бик әйбәт фикердә. Мәсәлән, Вера Семеновнага 90 яшь, ул Илүзәне бик ярата. Илүзә аның кызы Татьянаны да шөпшәт эшләгәч үлемнән коткарып калган. Вера Семеновна үзе инсульт кичергән. Илүзә мондый авырлык кичерүчеләргә дә булышлык итә. Людмила апа да Илүзәне бик якын итә, аның килүен зарыгып көтеп ала. Илүзәне беләм, менә 4 айдан бирле беләм инде, ул шундый әйбәт эшли, бөтенесенә тыңлый. Хезмәттәшләре дә Илүзә турында бик уңай фикердә. Ул һәрбер кешегә индивидуаль якын килә белә. Китаплардан укып, авырулары буенча физик күнегүләр эзләп таба. Эшен төгәл башкара, эшлисе отчетларны да вакытында тапшыра. Эш урынында бирелгән төрле өстәмә эшләргә дә актив катнаша. Үзенең бирелгән каралучыларыннан тыш башка кешеләргә дә ярдәм күрсәтергә авырсынмый. Ачык йөзле, аралашучан хезмәткәр. Иң мөһиме, әбиләргә ашый, чөнки өлкәннәр кайбер медицина хезмәткәрләрен кабул да итмиләр икән. Кешеләргә ярдәм итү теләге шул һөнәрне сайлауга этәргән дә инде. Өлкән яшьтәгеләрне, менә ул яшьтәгеләрне бик жәллим, кичкенәдән бик аларга теге булышырга тырыштым. Һәм дә инде шушы медсестра эшендә шуңа карап сайлаганмындыр. Күбрәк инде менә шул ярдәм итү, ярдәм итәсем килә менә һәрбер кешегә. Һәм инде шушы эшкә дә шуны уйлап урнашканмындыр. Безнең основной эштән башка әле тагы безнең инновационный технологиялар бар. Без инде монда бу школа здоровья технологиясе. Без монда әбиләргә төрле аларның битендә ул яшьтәгеләрнең һәрберсенең үзенең авыртулары, менә бу опорный двигатель аппарат буенча инде авыртулары кичәя, ул яз, көз айларында. Без менә бу школа здоровья буенча үткәрәм аларга физический упражнениялар, менә бу суставларга, аякларга, кулларга, һәм инде алар бик ярдәмен күрәләр. Эшли алганча, бөтенсен дә эшләргә тырышабыз инде менә, эшли алганча.
аларга менә ничек кенә бүтән күңелемне биреп, аларга менә бүтән яктан ярдәм итәргә тырышам инде. Ул алар иногда ошатасың да инде аларны шулай угыймы. Я менә ярдәм көтәләр бит инде алар. Ошамаганда булалар килгән вакытта. Аларның шәйләр әзерләп биреп, әйдәле дип, теге кайсы берсенең хәлләре китә инде. Сызланулардан я инде олы яшьтәгеләр аларның инде шул кадәр инде оңнары да теге ясный памятьта булмыйлар инде, ошамаган вакытларда була. Әйдәле дип Рка апай дип инде менә Абдуллин Рка апай мин барган сайын аны инде әйдә утыр, чәй ширтәмисеңә чәйләрен куеп, ашауларын җылытып, менә ашатасың инде аларның. Дәвалаудан тыш гардинотерапия дигән өстәмә курста кертелгән. Бу дәваланучылар белән чәчәкләр үстерү, гөлләр белән эшләү. Нәтиҗәдә кешеләрнең кәефләре күтәрелә, психологик яктан ярдәм күрсәтелә. Илүзә менә шулай һәр вакыт яңалыкка омтыла, яңа төр эш юнәлешләрендә үзләштерә. Эшемне бик яратам, кешеләргә булыша алу миңа сөйнеш китерә ди Илүзә үзе дә. Яз айлары районыбызның спорт тормышында Татарстанның һәм Россиянең ат казанган урманчысы Нургали Минниханов истәлегенә багышланган ярышлар белән сугарыла. Узган шимбәдә Лесхоз урта мәктәбендә шахмат ярышлары үткәрелде. Уйлау эшчәнлеге белән бәйле көч сынашуда мәктәп укучылары һәм өлкәннәр катнашты. Легендар шәхеснең исемен мәңгеләштерүгә багышланган спорт чарасы традиционга әйләнде. Аның тантаналы ачылышында башкарма комитет җитәкчесе Рауил Гасыймов, ат казанган урманчыбызның оныган Азат Минниханов, Лесхоз урман хуҗалыгы җитәкчесе Васил Гыйзатуллин катнашты. Көч сынашу 1-6, 7-11 сыйныфлар, хатын-кызлар һәм ир-атлар арасында барды. Бәйгегә быел 253 шахматчы килде. Иң яшь катнашучыга 6 яшь. Турнир 9 турда Сисмастер программасы буенча үтте. Иң көчлеләр дә нәкъ менә шул программа буенча ачыкланды. Бу катлаулы уен тренировкада сәләт тә сорала, балалар белән эшләргә кирәк. Өлкәннәргә килгәндә исә алар арасында спорт осталары да, кандидатлар да, беренче разрядлы спортчылар да, Татарстан беренчелегендә төрле турнирларда катнашып призлы урын алучылар да бар. Шахмат ярышларына Саба районыннан Кала, Кукмара, Балтач, Мамадыш районнарыннан, Нократ Аланы шәһәреннән дә килгәннәр иде. Иң көчле шахматчылар булып үз яшьләре арасында Балтачтан Рамиля Шахимарданова, Данил Закиров, Салават Габдрахманов, Кукмарадан Диана Гарафетдинова, Сабабаштан Ирек Билалов, Мамадыштан Эльвира Хамидуллина танылды. Спорт салары кандидатлары арасында Нократ Аланыннан Идус Закиров беренчелеккә чыкты. Авыл һәм спорт дигәндә беренче булып хәтергә татарча көрәш килеп баса. Кайсы гына татар авылын алсаң да, алар үз батырлары белән горурланып сөйли ала. Шушы көннәрдә Түбән Шутсу мәктәбендә 19 ел элек көрәшче Мәхсүм Абый Фәйзиев истәлегенә үткәрелә башлаган көрәш бәйгесе узды. Түбән Шутсу авылы җирлегендә көрәш батырлары шактый. Мәхсүм Абый Фәйзиевның исемен мәңгеләштерү, аның истәлегенә елда зур күләмле көрәш бәйгесе оештыруда моның ачык мисалы. Әлеге спорт бәйрәмендә Саба районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча беренче урынбасары Таһир Шәрәфиев, Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Шутсу авыл хуҗалыгы җәмгыяте директоры Флорид Гайнуллин һәм Түбән Шутсу авыл җирлеге башлыгы Булат Мәүлетов катнашты. Мәхсүм Фәйзиев истәлегенә көрәш бәйгесе үткәрү теләге күп еллар Түбән Шутсу мәктәбе директоры булып эшләгән Шәйхинур Ахмадуллин да туа. Көрәш ул мәктәптә мин эшли башлаганда бар иде, аның төп башлангычы мәрхүм Нихадер Шакиров Сабыйҗан абый директорлык вакытта бар иде. Менә мен 4-нче класста Казаннан комиссия килеп көрәшнең кызыксынып киткәннәр иде. Аларда спорт залны кичкенә генә инде булса да шунда безне җыйнап көрәшләрне өйрәтә иде. Үзе мәктәп директоры булса да бик чын күңелле һәм үзе дә аның берәсездер инде күп мәртәбәләр Россиядә чемпион калды ул. Татарстан турында вообще күп мәртәбәләр инде. Менә шул күзәтеп мин уйланып бирдем һәм Мәхсүм абыйны күзәлемә тотып инде. Мин кешене әйтәм 15 яшендә туган авылда суда батырга кала һәм аның белән даже үләсе елны да авыру булса да Сабата көрәшкә чыгып көрәшеп йөрде. Бик искиткеч кеше менә. Һәм шуларның барсын бергә күзәтеп мин бу теләгемне белдердем башта инде Ранага, Шамизиннурга, аннан соң башка җитәкчеләргә һәм барсы
birinchi topqir shuni uyushtirdik 1999 yilda. Bek o'ngishda borib chiqdi. Bizning rayon boshlig'i rais Nuralista endi bir qaysidir kolxozda bo'lganda qochlik nini akamat bunda men xiyonat to'xtagan ham kurashgan ko'rib ulda bek xo'pla so'zlarini aytdi endi. Ham mana shu biyil mana 19-martaba bek motor bilan kurashalar ham o'ngishlar tilaydilar. Maxsum Aboy tug'an o'g'li yuqori Shutsuda 15 yoshida botir qolgan. Rayon Saban to'yida birinchi topqir botir qolgan yilidan 18 kurashchini yig'an. Sport yarışında onun o'g'illari Radis ham Rishot qatnashdi. Men tug'anda kurashaydi. Botir qola, Nusayindagi qaytaydi. Yosh vaqtda yoshlar bilan kurashib 15 yoshida botir qolib qo'y boshlagan kurashgan yilga 6 yildagi ordarda yuriydi endi. Tapitlar ishinde bütün mebellerni atayap qaytdi, divandir, arabat, servan ishinde bütün narsalar qaytdi. Ana kaşlar kurashdi. Rishot hamada kurashadi hech vaqtda tavantular akira. Yarışlarning o'zina kelsak, shu yarışda bu yil 60 kurashchi kuch sinashdi. Biriga o'nlab ovuldan kurashchilar jilgan. Shular orasidan 10si Shutsudan 2003-yildan 2005-yilga qadar 2006 hamondan yoshliklar 16 og'irlik kategoriyasi bo'yicha yarışdi. O'z og'irlik kategoriyalari bo'yicha Shutsudan Ilsaf Davlatchin, Ilmas Davlatchin, Azat Musin, G'adil Hidiyatullin, Timoshovdan Erkin Shakirjanov, Sobobashdan Adil G'azizjanov, Ilfar Abdurahmanov, Daniyar Hajbiyev, Dmitriy Ibrahimov, Sotishdan Yoznur Garipov, Zulfat Garipov, Adil Zaripov, Ikshirmadan Dinar Mustafin, Renat Xalitov, Simitdan Ilnat Ibrahimov, Sobodan Niyaz Xaliullinlar jingga oladi. Har bir jingchiga gramota ham o'xshalata bo'yaklar topshirildi. 2016-2017 yil sho'ng'i sezoni tamomlandi. Uzg'an yakshanbada Lesxoz bistasindagi trassada so'nggi sho'ng'i yarışlari uzdi. Sho'ng'i sportdan o'z etuvchilar sezon yopilish yarışlarına bek tilab kelganlar, chunki hali qor bitmagan shuvarga mumkinlik bor. Trassa yaxshi. Sho'ng'i yarışlarında ir-otlar ham xotin-qizlar kuch sinashdi. Oralarında kuchli sportchilar da bor edi. Biriga aktiv ham sportni yaratuvchi rayondashlarimiz o'zishirga kelgan. Yarışlar 18-35 yoshga, 36-50 yoshga qadar xotin-qizlar ham ir-otlar, 51-60 yoshga qadar ir-otlar, 51-55 yoshga qadar xotin-qizlar, 61 yosh hamondan ulkanroq ir-otlar, 56 yosh hamondan ulkanroq xotin-qiz kategoriyalarida uyushtirildi. Ir-otlar 5, xotin-qizlar 3 yoqrim distansiyada kuch sinashdi. Natijalarga kelganda ir-otlardan Ramil Xuzin, Damir Shakirjanov, Ozod Davlatchin, Amin Minigulov birinchi prizli o'rinni yovladi. Xotin-qizlar orasida finishga eng yaxshi ko'rsatkichlar bilan birinchi bo'lib har kategoriyada Yazila G'alamaddinova, Xaniya Galimolina, Gulsum Minixanova, Rayhana Gazizovalar keldi. Shulay deb rayonimizning eng kuchli sho'ng'ishlari ochiqlandi. Ularni tabriklash tantanasida rayon boshqarma komiteti yetakchisi Ravil Qosimov, boshqarma komitetining yoshlar ishlari ham sport bo'lagi yetakchisi Erik Garipov qatnashdi. Prizli o'rin oluvchilarga ham jingchilarga gramota ham bo'laklar topshirildi. Sho'ng'i yarishi bitgandan so'ng Misha o'l yerligida ta'mir rizqlar bilan to'liq samovardan shayish uyushtirildi. Bugun sizga yetkazasi yangiliklar shular edi. Sabadul qanari televideniyasi o'z ishini olg'a taба davom etdi. Reklamadan so'ng jirli bo'lak topshiruvda uchrashirmiz.